Район хәрби комиссариатында хезмәт итеп кайткан 7 зәйлегә хәрби исемнәр бирелде. Алар Россия оборона министрлыгы белән килешү төзегән гражданнар. Добросовестное отношение к выполнению воинского долга и высокий профессионализм приказываем присвоить очередное воинское звание ниже поименованным военнослужащим запаса. Шәһәрдәшебез Владимир Валиков армия хезмәтен кабаттан узу теләге белән хәрби уку җыеннарында катнаша. Яшь чагында хезмәт иткәндә сержант исемен йөрткән булса, хәзер ул өлкән сержант. Маленько загордились, то что папа в армию пошел, так как я, когда на срочную службу ходил, детей не было. А так и детям интересно, и похвастаться есть, что папа в армию ушел. 28 ноябрьдән 26-сына кадәр алар хәрби частьләрдә булып җыеннарда катнаша. Хәрби бурычларын үтәргә һәркем үз теләге белән алына. Хезмәт итүчеләр арасында кече сержант, сержант һәм өлкән сержант исемнәрен алучылар бар. Аларның һәркайсына мактау грамоталары тапшырылды. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.